Hayırlı gün Tatarstan. Min Tatar malайы Самат Нәбиуллин. Min Tatar кышыгы Галия Камалиева. Мен алар безнең киләчәгебез. Бүген бездә кунакта Татар кышыгы, Татар малайы бәйгесе җиңүчеләре һәм Ак калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кайдрия Идрисова. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Хуш килдегез. Исәнмесез. Кайдрия ханым, менә безнең инде күптән түгел Казанда, Сәйдәш мәдәният сарайында Татар кышыгы, Татар малайы бәйгесенең финалы узды. Әйтергә кирәк, ул инде 4нче тапкыр уздырыла. Менә 4 елга йомгак ясасак, нинди нәтиҗәләр чыгарыр идегез? Менә гади бер идея булып туган әлеге бәйге инде үзенең уңыш ноктасына килеп җиттеме? Минемчә, менә 4 ел инде без йомгакладык, 4нче елны. Бу бик кирәк бәйге. Чөнки менә безнең татарларның үсеш стратегиясе кабул ителде бит инде. Аның инде гамәл стратегиясе. Гамәлдә без нәрсә кылабыз? Аның битен таяну ноктасы бу үсеш стратегиясының. Минемчә, татар гаиләләре барлыкка китерү. Һәм шушы барлыкка килгән татар гаиләләре безнең менә шушы Татарстаныбызны яклаучы да, саклаучы да булырга тиеш. Менә бүгенге безнең, әгәр дә без балалар белән шулай эшлибез, балаларны шушы кимәлдә, шушы юнәлеш буенча алып китәбез икән, билгеле аларның киләчәктә булачак, менә дигән татар гаиләләре булачак. Һәм менә шушы нисбәттән без инде 4 ел алар белән очрашабыз, аларны сайлап алабыз, һәм инде зур сәхнәләргә менгерәбез. Бу бәйге безнең бөтен дөнья буйлап таралды. Ул гаҗәеп менә киң кимәлдә хәзер бара, һәр җирлекнеке. Без инде менә 4нче тапкыр оештырганда сәхнәдә аларны кайда үткәннәрен, рәсемнәре, видеолары белән күрсәтеп бардык, кайларда үткәннәр. Чөнки алар безгә кунак булып, безнең бит исеме дә ел сайын үзгә була. Бу ел мәсәлән без кунак төшерү йоласы буенча үткәрдек бу бәйрәмне. Һәм балалар хуҗалар булдылар. Безнең 6 кызыбыз, 7 егетебез хуҗалар булдылар. Килгән кунаклар бөтенесе, менә шу тамаша кылырга килгәннәр. Без инде кунаклар булдык. Алар безгә хуҗалар булып, алар безгә бөтенесен дә шәп күрсәттеләр. Димәк, бәйгенең инде үз кыйбласы бар. Үз кыйбласы бар, шөкер, һәм катнашучылар да бик күп. Бу безнең без монда күрсәтсәк тә Казан шәһәре буенча, менә бу ел безнең 144 бала көч сынашты. Ул бит башта Казан буенча гына ул. Чөнки булар башта балалар бакчасында сайланганнар, аннан һәр Казанның һәр районында сайланып алына, һәм һәр районыннан үткән без инде 7-8 генә кыз һәм малай алабыз. Бу ел инде 6 кыз, 7 егет сайлап алдык бит инде. Шулар белән без яңадан эшли башлыйбыз. Буңа кадәр килгән бәйге буенча ярышкан аларның бер нәрсәсе дә калмый. Без яңа программа белән яңача алып китәбез. Һәм менә шушы вакыт эчендә алар җитешергә тиеш. Димәк, бу махсус эшләнелә һәрбер балага ничектер менә тиешенчә дәрәҗәдә инде шулай әзерлек булсын өчен. Чөнки менә мин сорау әзерләгән идем, ничен соң сез бары тик менә әлбәттә инде төрле районнар үткәрә. Үткәргәнне юк дигәндәй, ничен саны республика күләмендә үткәрмисез дип мин сорау әзерләгән идем. Сез инде аңа җавап бирдегез. Димәк, инде бу тиешле дәрәҗәдә алып барылыр өчен, әйеме? Алып барылыр өчен, һәм инде менә ул чит илләрдә дә үткәрелә, регионнарда бик кимәлле рәвештә бара ул. Хәтта менә Пермь крайының ул 8 районында бара, Башкортстанның ул 22 районында, хәтта бу ел 27 районы булачак бара, Оренбургның ул 18 районында бара, Омскиның ул тагы ничә районында, Новосибирскида да бара ул. Менә шуңа күрә ул бик күп өлкәләргә таралды һәм кимәлле рәвештә бара. Һәм шуңа күрә менә без инде Казанда булганын күрсәтергә тырышабыз. Нинди формада без быел оештырабыз. Һәр елны үзгә. Безнең алар кичкенә балалар дип карамыйбыз. Нәсел нисбәтендә белә. Менә мәсәлән безнең Галия Яшел Үзән ягының тамырлары барып тоташа. Безнең Саматыбыз Арча ягына барып тоташа. Галиянең менә ул кизитек басучы бабаларда булган. Саматыбызның безнең менә читек кауыш эшләүче бабаларда булган. Алар бөтен нәселләрен беләләр. Алар үзләренең шәҗәрәләрен беләләр. Без бит җыратып биетеп кенә калмыйбыз. Ул бөтен яктан да аларны карыйбыз, өйрәтәбез, өйрәнәбез ата-аналар белән бергә, тәрбиячеләр һәм бакча мөдирләре белән бергә. Ул бик киң рәвештә алып барыла. Балалар инде үз исемнәрен әйттеләр безгә. Самат, Галия, алар белән якыннан танышыйк әле. Кайлардан килделәр икән алар безгә?
Казан шәһәрендә туып үстем, тамырларым яшел үзеннән. Әби бабай, абый апаларны барлап, нәсел шәҗәрәмне өйрәнәм. Абдрауф бабам атыла җиккән, әбиләрем шәлләр бәйләгән, Шәкәм бабам чүәккә кәвеш теккән, Гайҗан бабам йортлар төзегән. Сана бетерерлек түгел, җыелса бергә туганнар. Укытучы, табиб, төзүчеләр, барысы да уңган, тырыш булганнар. Мәгърифәтле нәсел баласы мин. Укытучы минем әнием, ашыгыч ярдәм күрсәтүче минем әтием, хоккей уйный ислам абыем. Бала бәхете җирдә, телдә һәм туган илдә. Телебезне якласак, киләчәккә сакласак, минем кебек балалар йылдыз булып яначак, тарихларда калачак. Мин сүз бирәм сезнең алда, Бурма бик тәүфиклы, намуслы һәм акыллы, олы җанлы йөрәкле, нәселемә кирәкле, җәмгыятькә кирәкле. Афәрин, афәрин, субханалла. Галия бит әле менә безнең тамашачыларыбызга да әйтеп китик. Төнге 3-тә уятып сорасалар да, әлеге шигырьде яттан белә икән дип сөйли аның әнисе Нурия ханым, чынлап та менә бит өздереп матур итеп сөйли. Әйе, Галия бит әле безнең шулай ук нәрсәләр белән шөгыльләнә дип әйтте. Гимнастика безнең белән шөгыльләнә һәм шул ук вакытта Галияның характерында шундый сыйфатлар бар. Менә ул үзенә бәяне түбән куя, бик нык максатчан ул. Ул һәр нәрсәне төгәл итеп үтәргә омтыла. Менә без бит инде алар белән пешерүдә булдык, Дворянское гнездо ресторанында һәм канатлар ясаган вакытта да. Аның менә үзенә эшли белә ул аны. Команда ул борчыла, начар чыгар, менә миннән булмый. Без әйтәбез, ун кабат кабатла, миннән була, ул кабатлый, миннән була дип һәм бик матур канатта эшләде һәм бик матур итеп душмак кайбер җирдә әйтәләр, без инде шәңгә дибез һәм кайбер җирдә пәрәмәч, бәрәңгә пәрәмәч диләр. Шуны ясаганда да бу үзенчәлекле икәнен ул күрсәтеп тора ул бала. Димәк инде исемен дә саңа бик дөрес итеп сайлап биргәнсез. Иң максатчан кыз исемен алды ул номинация буенча һәм ул аңа бик тәңгәл килә. Бик тырыш, бик уңган безнең Галиябыз. Афәрин генә. Афәрин. Самат белән дә якыннан танышык. Assalamu alaikum, hürmetli kulaklar. Nebiullin Samat Fenisi ve buamın. Eniyim Refise isimli. Abam Zeynep buam benim. Maturu kılasüsü. Sılım zifa. Soğuğu şibertip sıkışık suyunda. Nesliminin tamirlarından o tukay aşağıyanda. Ebi babaylarım yaşiminim. Sağ tarih ve merali ağında. Jide boğum babam benim. Şahizi Hanım babay, Muhabbet Hacı babay, Nebi Ova babay, Necip babay, Rasip babay, Hınelli boğum tiziklikler basıp tire kaddan tutkan. Min özümün jide boğum babam bilim kırıvanam, ırklarına namaz okuyup dualar kılam. Subhanallah. Афәрин, Самат. Самат симезгә әле буш кул белән килмәгәнсең, шулай бит? Безгә музыкаль күчтән эштә алып килгәнсең, әйеме? Әйе. Уйнап күрсәтәсеңме? Әйе. Бик рәхәтләнеп тыңларбыз. Афәрин. Бик зур рәхмәт сиңа, Самат. Менә чынлап та безнең иртәбезне шундый ямьләндереп җибәрдең. Рәхмәт. Әйтегезче, менә сезгә бәйге барышында аеруча нәрсә ошады?
Белүемчә, сез атларда йөргәнсез, әйеме, Әйе, Самат? әйе. Ошадымы сиңа? Әйе, шады. Таныштыңмы атлар белән? Әйе. Курыкмадыңмы соң? Атта йөрергә. Юк, мин курыкмадым. Самат әйтәле, нинди ат белән таныштыгыз сез? Мишка белән. Галия, сиңа нәрсә ошады? Миңа ошады, ничек без душмак пешердек. Моңарчы пешерә белә идеңме соң? Дошмакны пешерә белә идеңме? Әйе. Сиңа әниң өйрәтәме? Әйе. Син шулай матур итеп татарча шигырьләр сөйләргә кем өйрәтә соң? Әни, әтие. Тәрбиячебез. Шулай ук әти әниң дә өйрәтәдер, әйеме? Әйе. Ярый, субханалла, чынлап та Менә, бик зур мөмкинлекләр ача әлеге бәйге. Шулай бит, Кадрия ханым. Шулай менә Саматка да әйтегә дә ул безнең иң тыйнак малай номинациясе җиңүчесе, чынлап та ул бик тыйнак безнең. Аңа аерым әйтмичә ул атылып чыга торган түгел, үзе бик сәләтле. Менә күрәсез, сәләт тә бар. Менә шушы тыйнак, иң тыйнак малайга ул үзенең бөтен килеш килбәте белән, үзен тотышы белән, эшләгән эшләре белән җавап бирә торган егетебез безнең. Һәм менә бу бәйге безнең беренче елны гомумән балалар татарча сөйләшүгә дә бик оста түгелләр иде. Аннан соң инде алар нәсел нисбәтенә, хәтта алар әбекәй менә дәваниләре, дәватиләрнең исемнәрен дә белмиләр иде. Шул кадәр күтәрелеп бара, бәйгенең бөтен менә асылы күтәрелеп бара аның. Без инде шуңа сөенәбез һәм инде бик тә дәвамлы булуын телибез, Алла бирсә, безгә конгресс, бик нык татар конгрессы ярдәм күрсәтә. Без бит моны Казан шәһәренең мәгариф бүлеге, Казан шәһәренең Ак калфак оешмасы бүлекчә инде ул безнең бөтен дөнья татар хатын-кызлары менә Ак калфак бүлекчәсе. Һәм инде төп юнәлешне безнең алып бара конгресс. Безгә һәр елны бик зур киләмдә ярдәм зур. Һәм инде һәр бала безнең ничә бала катнашуга карамастан 16 катнашамы, 13 катнашамы, 11, 10 катнашамы, һәр балага велосипед белән бүләкләнә. Бу инде балалар өчен дә аларның битен ул беренче эшләп алган үзләренең татлы җимешләре. Әлбәттә. Һәм менә бала әгәр дә тырышсам була икән дигәнгә дә аңлап китә. Менә аларны үстерү, төрле юнәлештә үстерү буенча бу бәйгенең өлеше бик зур дип уйлыйм мин. Һәм гомумән ата-аналарга да, балалар бакчасы җитәкчелегенә дә, анда хезмәткәрләргә дә, дәваниләргә, әбекәй бабакайларга да бик зур рәхмәт монда. Бик зур рәхмәт. Күләмле эш бара, Аллага шөкер. Чыннан бик зур эш башкарасыз, Кадрия ханым, һәм әлбәттә инде дәвамлы булсын. Бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Сезгә әлбәттә инде балакайлар уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт.